Хәерле кич исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 5 февраль җомга киченә булган эфирын башлап җибәрә. Иң элек атна информацион программасы кысаларында урын алачак сюжетлар хакында кыскача. Сабада фән һәм технологияләр елы Инносап сәнәгать робот техникасы төбәгара чемпионаты белән башланды. Балаларның иминлеген тәэмин итү өлкәннәрнең төп бурычы. Бала төп пассажир акциясе кысаларында безнең иҗат төркемендә рейдка чыкты. Сәләтнең шеге юк, сүзнең дөрестлеген Талант Фест бәйгесе дәлилләй. Авыл җирлекләрендә 2020 елдагы шәнеккә нәтиҗә ясау халык җыеннары дәвам итә. Бу атна Түбән Шытсу сатыр җыеннарыннан башланып китте. 2 февраль көнне җыен Искикшермә Кибәче авыл җирлегендә булды. Быел үткән еллардагыдан айырмалы буларак мөмкинлеге булганнар Zoom платформасы ашада катнашалар. Җыенны район башлыгы Рәис Миннеханов алып бара. Шулай ук халык хезмәт күрсәтүче оешма җитәкчеләре дә әлеге платформа аша гражданнарның үз тармакларына кагылышлы сорауларына җавап бирергә әзер иде. Быел җыеннарда авыл җирлекләрендәге барлык учреждениеләр җитәкчеләре дә хисап тота. Аларга янгынга каршы күзәтчелек бүлеге начальнигы Айнур Галимуллин, полиция участок вәкаләтлесе Алмаз Сахабиев, ветеринария берләшмәсе җитәкчесе Зөлфәт Ганиев, Россельхозбанк, Саба филиалы җитәкчесе Рәзинә Билалова һәм башкалар кушылып, халыкка мөһим булган мәгълүмат җиткерделәр. Халык алдында район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов та чыгыш ясады. Җирле үзидарә эшчәнлегенә төп хисапны җирлек башлыгы Айрат Сафин ясады һәм 2020 елда булган гражданнар җыенында бирелгән сорауларның үтәлешенә тукталды. Районыбызда аграр көллият базасында WorldSkills стандартларының Инносап сәнәгать робот техникасы компетенциясы буенча Россиянең инновацияле төбәкләре ассоциациясе төбәгара чемпионаты уздырылды. Аны агымдагы елның фән һәм технологияләр елы буларак игълан ителү кысаларында оештырылуында ассызыклыйсы килә. Биредә программалаштыру белән кызыксынучы мәктәп укучылары үз мөмкинлекләрен, сәнәгать роботларын хәрәкәткә китереп сынадылар. Инносап чемпионаты Россия регионнары арасында беренче тапкыр үткәрелә. WorldSkills хәрәкәтенең төп партнеры Fanuc Япония компаниясе һәм Саба муниципаль районының әлеге чемпионатны уздыру турындагы тәкъдимен республика президенты да хуплаган. Биредә робот техникасы белән кызыксынучы яшьләр көч сынаша. Ярышларда 5 команда катнаша. Күрше Ульян өлкәсенең Димитровград шәһәреннән, бер Мәскәү өлкәсеннән 2 команда килгән. Татарстандан Яршаллы һәм Саба командалары яклый. Чемпионатның 2нче көнендә Татарстан Республикасы җитештерү сәнәгатенә 4.0 индустрия технологиясын кертү темасына эшлекле сөйләшү үтте. Анда Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, сәүдә һәм җитештерү сәнәгате министры Альберт Кәримов җитәкчелегендә шушы өлкә буенча эшчәнлекләрен җәелдерүче компанияләрнең җаваплы вәкилләре белән төркем катнашты. Кунакларны район башлыгы Рәис Миннеханов каршы алды. Ул аларны аграр көллият эшчәнлеге, чемпионат барышы белән таныштырды. Робот техникасын үз итүче яшьләрнең ярышу шартлары зур кызыксыну белән күзәтелде. Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры оештыру югары дәрәҗәдә диеп бәяләде. Киләчәк заман шушы егетләрнең белеменә таяна. Бу егетләрнең әйтергә кирәк, менә шушы промышленность өлкәсендәге робототехника буенча үзләре бер-берсе белән ярышулары һәм җиңүгә омтылулары, ул бит шушы һөнәр буенча, шушы юнәлеш буенча чын мәгънәсендә яхшы белгеч булырга омтылулары дигән сүз. Сәнәгать робот техникасы автоматлаштырылган җитештерү бурычларын үтәү өчен роботлар программалаштырырга һәм аларны җиһазларга мөмкинлек бирә. Шулай булса да кеше факторы иң мөһим булып кала. Һәм менә шушы белгечләрне әзерләү заман таләбе. Эшлекле сөйләшүдә сүз шушы асылны кулачлады. Тема, которую сегодня мы планируем обсудить, индустрия 4.0, робототехника, это ключевое направление. И если мы хотим в будущем быть процветающим таким же регионом, Республика Татарстан должна уделять этому огромное внимание. Район башлыгы Рәис Миннехановка сүз бирелгәч, ул республикада робот техникасын үстерү, сәнәгать предприятиеләренең җитештерү процессына югары технологияләрне кертү юнәлешендә эшне тагын да яхшырту зарурлыгын билгеләп үтте. Һәм бу юнәлештә сабаларның алгы сафта булуларын әйтте. Наше будущее — это мы хотим, не хотим. Это робототехника и роботизирование, ну, и искусственный интеллект. И если даже взять сегодняшний день,
какое-то сельское население, Сабинский район, мы уже сегодня без роботов не можем доить. Киңәшмәдә дәүләт идарәсенең санлы үсеше, мәгълүмати технологияләр һәм элемтә министры урынбасары Радик Гыйсмәтов доклад белән чыгыш ясады. Фанук җаваплыгы шикләнгән җәмгыятенең генераль директоры Александр Яшкин киңәшмәдә катнашучыларны җитештерү процессларын автоматлаштыру өчен Фанукның алдынгы карарлары белән таныштырды. Моннан 60 ел элек нигез салынган Фанук компаниясе җитештерүне автоматлаштыру өчен дөнья күләмендә әйдәп баручы җиһазлар җитештерә һәм төрле илләрдә 4 миллион 400 меңнән артык ЧПУ контролерлары һәм 680 мең робот урнаштыру тәҗрибәсенә ия. Чемпионат барышында командаларга Фанук роботларына программа биреп, аларны хәрәкәткә китереп, билгеле бер вакыт аралыгында махсус фигураларны күчерүгә ирешү биремнәре бирелде. Һәм аларның барысы да бу биремнәрне үти алды. Егетләр үз эшләреннән бик канәгать, алар үзләренә алга таба тагын да зур бурычлар куялар. Минем өчен бу чемпионат кызык булды. Үзем өчен роботлардан нәрсә өйрәнәсен белдем. Нинди направлениедә развиваться итәргә кирәген белдем. Һәм үземнең результат белән доволен. Монда эшләгән белән доволен. Бу мероприятие белән бик шат. Мен үземнең результатларым шады. Мероприятие бик кызык. Монда без белмәгән әйберләрне өйрәндек. Чынлап та үзем киләчәктә робот программированиесе бик кирәк була дип уйлыйм. Все очень понравилось, получили огромное количество эмоций, получили бесценный опыт, увидели тех, кто уже достаточно давно работает в этом направлении. Будем двигаться дальше, постараемся чаще выезжать на такие соревнования и достигать каких-то целей. Ярышларның ябылу тантанасында башкарма комитет җитәкчесе Марат Ишниязов катнашты. Ул да егетләрнең шушы сүзе менә басым ясады. Киләчәк роботлы заманга табан атлый. У нас страна обладает огромными ресурсами, но без IT-сферы, без робототехники мы не будем конкурентами в мире. Поэтому давайте вместе совместно развивать IT-сферу, робототехнику. Надеюсь, эта встреча у нас с вами не последняя. Ну и до новых встреч с вами на нашей Сабинской земле гостеприимной. Мы очень гордимся своей республикой, своим районом, чему и желаю вам гордиться своей территорией, на которой вы живете. Бу ярышта җиңелүчеләр юк. Һәр катнашучы безнең өчен алдынгы карашлы, заман белән атлаучы, акыллы кеше диде Фанук җәмгыятенең генераль директоры Александр Яшкин. Сегодня вы все победители, потому что вы приняли участие, вы стоите здесь, на вас смотрели люди, которые понимают, да, насколько важна это направление промышленной автотехники. Сегодня вы приехали здесь, вы провели здесь время, вы познакомились, узнали что-то новое, поэтому вы уже, будем говорить, в истории этого чемпионата. Катнашкан 5 командага да чемпионатның махсус бүләкләре тапшырылды. Ә менә Татарстанны тәкъдим иткән Чаллы шәһәренең 30 номерлы мәктәбеннән килгән Рөстәм Ахунов белән Эмиль Горящихка бәхет елмайды. Алар беренчелекне алдылар һәм махсус бүләккә ия булдылар. Специальный приз победителям – это сертификаты на право прохождения обучения в Академии Фанук в городе Москва. Егетләр сертификатларны бик шатланып кабул иттеләр. Мәскәүгә укырга бару теләкләре дә бик көчле. Приехал я сюда большей части получать новое образование, новые знания и новых знакомых. А соревнования это были более вторичные, потому что, намного интереснее получить новые знания, нежели победить. Лучше уж много знать. Также, победа была для нас очень сложной и неожиданной, потому что конкуренция здесь довольно-таки хорошая была. Да и в целом на роботе мы начали заниматься только сегодня, один день всего лишь. Мы приехали получить знания. Победа получилась как-то случайно. Думали, будут очень сильные соперники. Оказалось то, что соперники примерно на таком же уровне, как и мы. Робототехника һәм предприятиеләрдә үсүен дәвам итеп кенә калмыйча, урта һәм кече бизнес өлкәсендә дә ышанычлы алга барсын өчен алар белән эшләүче яшьләрне тәрбияләргә кирәк. Сабада үткән бу ярыш зур адымнар белән киләчәктә алга барырга тиеш.
26 январдан 7 февральга кадәр республикада бала төп пассажир дейілген акция уздырыла. Әлігі акция қысаларында ЮХИДИ хезмәткәрләре рейдларға чыга һәм балаларны махсус урындыкларга утыртылып йөрүләрен тикшерә. 4 февраль көне балалар төп пассажир акциясы нигезендә байлар сабасындагы балачак балалар бакчасына йөрүче балаларны әти-әниләре махсус урындыкларга утыртып йөриме юкмы икәнлеген күзәттек. Араларында саклык кайышларын эләктереп йөрүчеләр күп булды әлбәттә. Шулай иттереп ремейнны тагып йөрибез. Кисезләмме ул ремейнны такканда? Юк, үзе утырга уктагам ди. Резида ханым Фазылова да игезәк малайларын махсус урындыкларга утыртып йөрде. Моңа кичкенәдән өйрәттек. Кисезләнгән чаклары булса да, эләктерми калганыбыз юк ди ул. Біз ремейннарны гел тагып йөрибез. 3 балабыз бар, Аллаһка шөкер, гел тагырга балаларны өйрәтәбез, үзебездән тагып йөрибез. Кырыйда утырсалар да, рульдә утырсак та үзебездән тагырга тырышабыз. Илнур Сахабиев 3 бала әтисе. Ул да балаларының исәнлеген кайгыртып, аларны саглык кайышлары белән эләктергән, махсус утыргычларга утырткан. Үзебездән ремейннарны тагып йөрибез, утларны кабызып дигәнне. Нарушать итәргә тырышмыйбыз. Теге ялгыш кына, вдруг кына булган шартлар булса да, аларны исправлять итәргә тырышабыз. И һәм һәрбер кешегә советую, что балаларның безопасности өчен тырышсыннар, булдырсыннар креслолар, тагып ремейннарны тагып эләктереп әйбәтләп йөрсеннәр, исән сау булсыннар и барышыгызга да хәерле юллар. Рейд барышында 2 кагыйда бузучы шофер туктатылды. Аларга административ беркетмә төзелде һәм 3000 сум күләмендә штраф салынды. Шоферлар үз гаепләрен таный. ЮХИДИның өлкән инспекторы Илнур Насибуллин безне республикада булган вазгыять һәм балалар куркынычсызлыгына кагылган кагыйдәләр белән таныштырды. 2021 елның январь аенда республикада 3 бала үлде. Безнең районда да берәү үлде. Ул инде Килдебек белән икешем арасында булды. Ул аварияда 3 кеше үлде. Балалар алда махсус урындыкта 12 яшькә утырып барырга тиешләр. Артка сиденьдә 7 яшькә хәтлек, 7 яшьтән соң ремень табарга тиешләр. Үз-үзегезне саклагыз, юлларда ашыкмый йөрегез, балаларыгызның куркынычсызлыгын кайгыртыгыз. Барысы да үзебездән тора. Районыбыздың балалар иҗат үзәге бу атнада шаулап гөрләп торды. 3 көн дәвам иткән Талант Фест конкурсында биючеләр, җырчылар, нәфис сүз осталары көч сынашты. Тәүге тапкыр үткәрелүче Талант Фест бәйгесенең беренче көне хореография номинациясына багышланды. Бәйгене балалар иҗат үзәге директоры Венера Хабибрахманова ачып җибәрде. Һәр катнашучыга уңышлар теләде. Район мәктәпләрендә эшләп килүче 17 бию коллективы үз чыгышларын жюри хөкеменә тәкъдим итте. Коллективлар халык биюләрендә, заманча биюләрне дә өйрәнеп килгәннәр иде. Шәмәрдән лицейында эшләп килүче Импульс бию төркемендә 70-тән артык бала шөгыльләнә, бию серләренә өйрәнә. Җитәкчеләре Лилия Свищованың балалар белән әле беренче генә ел эшләүе булса да, ул бик канәгать. Фестивальгә ул иң кичкенәләрне алып килгән иде. Искиткеч матур күлмәк кигән балалар полька биюен җиренә җиткереп биеп чыктылар һәм беренче урынны яуладылар. Хәзерге конкурста минем беренче, икенче класс балалары, иң кичкенәләрем һәм минем бар зуррак тагын 5-6 класс, 9-11 классларда бар. Балалар иҗат үзәгендә бу көнне чын мәгънәсендә бию бәйрәме булды. Укытучылар, балалар бер-берсе белән аралашты, тәҗрибә уртаклашты. Берсеннән-берсе матур бию костюмнары исә күзләрне камаштырырлык иде. Явлашта урта мәктәбенең Грация бию төркеме төрле милләт биюләрен бергә башкарып, халыклар, милләтләр арасындагы дуслыкны гәүдәләндерде. Биюче кызларның берсе Ләйсан Габдрахманова мәсәлән, үзбәк кызы булып биюде. Бию белән кичкенәдән бирле шөгыльләнәм. Беренче сыйныфтан кергәннән бирле булай балачакта да, сатта да шөгыльләнә идек. Бию белән инде без яраткан бию безнең яраткан шөгыль. Без аның белән бик күптән шөгыльләнәбез. Бүген без үзбәк бию белән килдек. Бу биюне безгә Рахимуллина Чулпан Амировна өйрәтте. Ул безнең бию җитәкчебез. Биюне без бик тиз арада өйрәнеп беттек. Бу биюдә бик күп төрле халык бию катнаша. Үзбәктә, татарда, руста, удмуртта төрле биюләр. Талант Фест конкурсында катнашкан һәр бию коллективының чыгышы истә кала торган булды. Димәк, хореографларның тырышлыгы, балаларның үҗәтлеге көткән нәтиҗәне биргән дигән сүз. Балалар бик оста, һәр кайсыда бик шуны тырышып килгәннәр. Ул авыллардан шу хәл матур киемнәр, һәр кайсыда тырышалар. Бик ошый. Алар
балалар битендә алар каушыйлар да, алар һәр кайсы күзгә карап торалар, шундый итеп без аларга инде поддержка ясаган шикелле карап торабыз, көлеп елмаеп, әйдәгез дип дип торабыз инде. Безнең битендә киемнәр ягы төрлечә була. Без үземдә хореограф булып эшләм, битендә табабыз төрле җирдән изибез. Кай вакытта бит мәктәптә спонсировать итеп бетерә алмай. Төрле клубтан да алабыз, творчестводан да алабыз, төрлечә була инде ансы. Җыю осталыклары бик яхшы. Чөнки менә 2-3 ел дәврендә дә менә әз генә уйлап карасаң, артка барсак, әле аны хәл оста түгел балалар. Хәзер инде һаман да остаралар. Ни өчен дигәндә хореографлар яңарып тора безнең. Яңа хореографларга кайткачтын, станоклар, күзгеләр дә яңартыла бит инде мәктәпләрдә. Шуңа күрә бик әйбәт, безгә бик ошый. Икенче көнне бәйге вокал соло, өченче көнне вокал инструменталь ансамбльләр конференция номинациялары буенча үткәрелде. Атна информацион программасын спорт яңалыкларына күзәтү ясап дәвам итәбез. Узган елларда Ямле Соба яр буендагы чаңгы трассасында Соба чаңгы 2021 бәйгесе булып узды. Ярышка районыбызның гына түгел, республиканың төрле шәһәр районнарыннан, хәтта күрше өлкәләрдән килгән чаңгычылар бар иде. Чарадан әзерләнгән сюжетка күз салыйк. Моңарчы уздырылган Тимирман бәйгесен быел Соба чаңгы 2021 төнге чаңгы ярышлары алыштырды. Чара башланыр алдыннан һава торышы кискен үзгәрсә дә, спортчылар үзләренең бураннан да җитез икәнен күрсәтте. Иң элек кыска дистанцияга старт кече яшьтәге спортчыларга бирелде. Ярышта катнашкан бер генә спортчы да бүләксез калмады. Киров өлкәсе Малмыж районы Яңа Смәйл авылыннан килгән Җиһан Шиннарның 2 улы Рамазан белән Рәхим катнашып, финиш сызыгына беренче булып килде. Килдем гаиләм белән, хатыным Ләйсән, үч балам, Рамазан улысы, Рахим һәм Мәрьям кызым белән 1 яшь. Без катнаштык шушы ярышларда. Бик шады. Балалар җыендылар, беренче урынны алдылар, икесе дә. Рамазан да, Рахим да. Вот бүләкләргә дә бик шат. Менә пока карап бетер алмадык әле. Вот трасса әйбәт. Ну, менә шу әзрәк кенә карын итә, теге кумашалады. Бүтән бетер шады. Бик әйбәт. Безне чакырды. Ничек ди, бабай. Баба чакырды, минем хатын Собадан. Вот, баба чакырды, сезнең балалар үсә диде. Вот, килегез ни катнашырга. Шу состязаниедә инде менә ярышларда. Вот. Шуның белән инде һәм ни күрше авылда алар 2 ел килгәннәр инде кызы белән. Мубаракшин Расул. Латифа исеме кызынан. Вот, алар Яңа Смәйлдән, вот безнең күрше алар ни катнашалар, 2 ел буе. Менә бу елда килгәннәре. Хәзер алар киттеләр инде. Вот. Нигә хисләр кичердегез? Ушыймы сезгә менә Собаның? Хисләр менә шундый, как будто менә үзем участвовать иткән төсле. Теге Шона белән дә җигерерик, теге 1 яшьлек кыз белән дә иде. Ди яраса. Анда, конечно, соревнованиесен юк инде менә. Менә чынлап мәктәптә укыган вакытта соревнованиеларда, ярышларда менә участвовать иткән төсле үзен шундый менә теге дулкыннандырды дисәң дә инде була инде шунда. Бик күп. Алла бирсә, но бу ел түгел. Быелгы сезонда бу районда 5нче чаңгы ярышы. Спортчыларга тапшырылучы кыйммәтле бүләкләр дә районның үз көче белән әзерләнгән. Монда 150-дән артык балалар, кызлар, чаңгычы дип әйтергә кирәк инде. Монда инде география килсәк, үзебезнең Татарстан районнары, Казан, Шаллы, Нижнекамск, күрше районнар, Кукмара, Балтач, Оршалар, безнең үзебезнең Соба чаңгычылары бик күп. Һәм инде чит төбәкләрдән килгән, Россия төбәкләреннән килгән спортчылар да бар. Шуңа күрә без инде бу чаңгы ярышларын елда үткәрергә тырышырбыз. Моңа өчен безнең Тимирман исеме астында берничә ел үткән бу төнге чаңгы ярышлары. Хәзер инде без шушы Соба районы хисабыннан үткәрәбез. Шушы ярышларны кешеләр бик шатланып катнашалар. Инде алга табада булсын дип үзләренең төбәкләрен җиткереп киттеләр. 2008-2010 елгы егет-кызлар 2 чакрым, 2004-2007 елгы егет-кызлар 1 чакрым ораны үтте. Алга кызлар, бары тик алга киттек.
Ерак Шистай районынан Никита Милагидны бу ярышка тренеры Алексей Александрович чакырган. Шаңгы белән әле ныклап беренче елын гына шөгыльләнә. Я впервые на соревнованиях таких. Для меня это очень большой опыт участвовать в таких соревнованиях. Ну, это ребята, которые очень отлично катаются на лыжах. Буду также стараться кататься. Да. Ярышның кульминациясы иң көчле спортчыларның 15 чакрымга чабарга дип старт сызыгына басуы булды. 15 километров, Собачонга, 20-21, погнали! Барлык чаңгычыларга да хронометражны исәпләүче махсус электрон чиплар куелган иде. Аларның күп мараны нинди тизлек белән узганын җанатарлар экраннардан күзәтеп барды. Финишка беренчеләрдән булып Алмаз Таипов килде. Әлеге сезонда бу аның икенче призлы урыны. Моннан алдагы көннәрдә спортчы Кирово-Чепецк шәһәрендә икенче урынны яулап кайткан иде. Мына бер 15 ел занимаштайбыз. Безнең трасса, шәп трасса. Һәр көндә кайткан сайын да трассага әзер. Бураны вакытта да әзер, шушында әзерләнәбез, тренировкабыз. Кичә генә сбордан кайттым, ярышлардayıq. Вот. И сразу кайтуга шушында, именно шунда чабырга кайттым ярышның үзебездә. И 8 секунд. Я правильно считаю? По каким цифрам? Бу беренче җиңү. Иң озын дистанцияда беренче эшлектә килгән абсолют җиңүчеләрне үз категориясының призерларын Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов котлады. Goldan Bigzur Rahmat bitirengizga da qatnashgan uchun ham endi tabiat shatida butun yillarda bizning so'roq viloyi bugun mana jili bo'lsa da jilisi bor. Siz motor etib chopdingiz, bitingizda finishga haqli keldingiz, bitingizda siz победитель. Sizning orangizda ko'plar endi ayirma qo'troq chopgan kishilar bor. Har endi tabriklab ketamiz. Uyushtiruvchilarga Bigzur Rahmat, sudyalarga endi mana Erik Timirman bo'lmay, nishimiz so'ng degach, madam o'zimizniki o'zdiramiz. Biz kimdan kim deb Allohga shukr, motorni aytib o'zdirdik. Kelajakda da davom yarışlar o'zirga yazsin. Butunizga esenlik, sog'lik, tozalik, boylik bo'lganini egilagan ko'rib yasharga yazsin. Rahmat butunizga da. Алмаз Таиповтан соң икенче урынны Паралимпия чемпионы Рушан Миннегулов, икенче урынны аның бер туганы тренер Руслан Миннегулов алды. Хатын-кызлар арасында беренче булып Рамиля Валиева килде. Диана Габделбарова икенче урында, өченче урынны Елена Дегтярева алды. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Сезнең тормышта бары тик яхшы, яңалыклар гына булсын.